إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғаламларны юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкрләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән. Безгә хак динебезне өйрәткән сөекле пәйгамбәребезгә күңел төрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз. Аллаһның әмерләрен тиешенчә үтәгез, аның харамнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хакка туқати ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Эй иман китергән бәндәләр, эй мөминнәр, мөминәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Һәм мөселман булмаган хәлдә, үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Шулай ук Әл-Имран сүрәсенең 188-нче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла тахсабанналлазина яфрахуна бима атау ва юхиббуна ан юхмаду бима лам яф'алу. Фала тахсабаннахум бимафазатин минал азаб ва лахум азабун алим." Аллаһ Тәгалә әйткән, үзләренең кылган эшләренә шуларны карап, шуларга куанып, менә мин шундый яхшылык эшләдем, мин шундый яхшылык эшләдем дип, шуңа куанып, кылмаган, эшләмәгән эшләре өчен мактаганны яратып яшәгән кешеләрнең ди, газаптан кутылыр дип уйламагыз ди. Аллаһ Тәгалә шушы аятта нинди кешеләрнең сыйфатын әйтте. Ул изгелеген кыла да шул изгелеккә карап куанып утыра, сокланып утыра. Аллаһка шөкер итәсе урында. Яки бөтенләй кылмаган эше өчен әгәр дә аны мактасалар, бүген җәмәгать күп вакытта кешене язалар газетага, интернетка мактап, кылган эш өчен түгел, кылмаган өчен арттырып язалар. Ялган белән. Менә шушы кешеләр ди, газаптан кутылыр дип уйламагыз ди. Валахум газабун алим, аларга ачы газаплар әзерләнгән ди. Әл-Имран 188. Күбебез сезнең белән беләбез нәрсә ул тәкәбберлек, масаю, минлек, высокомерие, надменность, гордыня һәм аның нинди зур бәла икәнен беләбез, аңлыйбыз кебек. Ләкин сезгә шушы тәкәбберлекнең башында торган, хәтта кайбер галимнәр бу тәкәбберлекнең әтисе дип әйтәләр. Чөнки бала булгач, димәк аның атасы булырга тиеш. Димәк аның атасы тудырган дигән сүз. Тәкәбберлекнең атасы дип әйтәләр, менә бу гыҗиплек дип атала. Гыҗиплек дип атала. Һәм имам Ибн Әл-Җаузи рахимахуллаһ әйткән, кешенең тәкәбберлеккә кируенең сәбәбе аның йөрәгендә утырган гыҗиплек дигән. Хәтта тәкәбберлек аның сәбәбе гыҗиплек сәбәпле дигән. Нигә тәкәбберләнә? Нигә кеше үзен башкалардан өстен күрә? Нигә кеше башкаларны кимсетә, таптый сыта, түбән күрә? Чөнки аның йөрәгендә гыҗиплек бар ди. Әгәр кеше үзендә булган бер нәрсәгә сокланса ди, шуның белән башкалар каршында тәкәбберләнә башлый ди. Шуңа күрә нәрсә соң ул гыҗиплек?
Ғажеплік ғарап сөзі, әл-ұжб, ғажаплену. Татар тілінде ғажаплену деген әйбір бар. Сен нәрсенедір көресің де, ғажапленесің, удивляешься, восхищаешься. Һәм менә шушы ғажеплік қашан кеше үзен күреп, үзенә үзе соклана. Русча әйткәндә самовосхищение була. Ул үзенең иманын күрә, машалла ди. Ул үзенең төнге намазларын саный, машалла, инде хәзер ничә төннәр мин тахаҗүдтә, аны инде чыгып кемгәдер сөйлисе дә килә. Ул үзенең җәмәгать намазларына, тақвалыгына, кара ди, тегеләр гынахта, ә мин бит юк, түзәм ди. Шулай итеп, нәрсә эшли? Үзендә булган, бәлки хәерледер, сүздә юк. Кеше гынахасына сокланмый. Хәерле кеше. Ул үзендә булган шушы иман, тақвалык, изге гамәлләр, юмартлык, хәерле сыйфатларны күреп нишли? Восхищается самим собой. Ул үзенә үзе соклана, үзенә үзе гаҗәпләнә. Ты меня удивляешь, ты кызыгы харидаган. Менә бу ғажеплік дип атала. Һәм үзенә үзе сокланып яшәгән кеше, самовлюбленный, который восхищается самим собой, он начинает по отношению к другим проявлять надменность. В нем появляется высокомерие. Шуңа күрә галимнәр нәрсә диләр? Тәкәбберлекнең астында, аның әтисе ди, ул ғажеплік ди. Ғажеплік иясе, калган изгелекләр минем үземнән ди. Һәм нигъмәт кылучы Аллаһны оныта. Чөнки аның бит укыган намазы, ул хәерле, ул иң зур хәерлелек алып бара, намаз укый. Ләкин ул намаз Аллаһтан дими, миннән ди, мин ул ди. Садака бирә, юмартлык кыла, закатын чыгара, һәм ул бу изгелекне минем үземнән. Вот я сам такой хороший ди. Я сам такой щедрый ди. Аллаһы Тәгаләнең нигъмәтләндерүче икәнен оныта. Менә бу ғажеплік дип атала. Һәм ғажеплік белән агуланган күңел Аллаһка шөкер итми, кемгә шөкер итә? Үзенә үзе шөкер итә. Ул үзенә үзе шөкер итә. Ну рәхмәт сиңа ди. Менә син шундый бит ди. Аллаһка шөкер итә сурында. Намазыңны укыдың, Аллаһка шөкер ит. Чөнки сиңа Аллаһ бирмәсә намазны укымас идең. Закатыңны чыгар алдың. Садақаңны бир алдың, үзеңә шөкер итмә, Аллаһка шөкер, ул үзенә шөкер итә. Һәм ул мактауга лайык булган Аллаһны түгел, үзен мактый. Үзен мактый. Һәм Аллаһ каршында түбәнчел тинак буласы урында тәкәбберләнә. Масая хәтта нишли? Кайчак үзенең изгелекләрен Аллаһы Тәгаләгә төртеп күрсәтә башлый. Ягъни аның эчендә шундый вәсвәсә барлыкка килә. Менә Раббым, күрәсеңме мин нишлим? Күрәсеңме минем тәһаҗүдләремне? Күрәсеңме минем юмартлыгымны дип Аллаһы Тәгаләгә төртеп күрсәтә башлый. Менә бу ғажеплік афәте дип атала. Һәм шуның белән башкалар каршында да борынын чия. Ғажеплекнең афаты нәрсәдә? Ул җәмәгать рия кебек кешенең беренчедән бөтен изгелеген юкка чыгара, икенчедән аны зур гынахка дучар итә. Рияда, ягъни рия дигән рия ва-сум'a, ягъни кылган изгелегеңне кеше күрсен, кеше ишетсен дип эшләү, показуха була. Һәм ғажеплік, менә бу самовосхищение, булар икесе дә галимнәр әйтәләр, ширкнең бер түрі диләр. Ширк. Аллаһы Тәгаләгә тиңдәш кылу, зур гынах. Ни өчен? Чөнки әгәр дә кеше гамәл кылганда максаты рия булса, кеше күрсен дип кыла икән, ул бит димәк Аллаһ күрсен дип кылмый. Кеше мине зурласын, кеше мактасын дип. Димәк, ул нишли? Аллаһның ризалыгын бер дәрәҗәгә куя кеше ризалыгы белән. Ягъни Аллаһ кешене тиңдәш итә Аллаһка ширк кыла. Әгәр дә кеше үзен үзе сокландырып кыла икән, димәк ул үзен Аллаһка ширк кыла. Димәк ул үзен Аллаһка тиңли.
һәм гыҗиплек кылучы, ягъни үзенә үзе сакланып, үзенең изгелекләренә куанып, бу минем үземнән дип әйтүче, менә шушы үзен Аллаһ урынына куючы белән бер була дип галимнәр әйтә. Асылда тырыша, интегә, көчен куйтуга, ул бит эшли, закатын чыгара алмас иде эшләмәсә, маңгай тирен түгә, сабыр итә, ләкин рия яки гыҗиплек белән кыямәт көнендә үлчәүдә бушлык күрәчәк. Ни өчен? Чөнки ул Аллаһ ризалыгы өчен бу гамәлләрен кылмады. Шуңа күрә бик күп кешеләр бу дөньяда бик күп изгелекләр кылып та, аларның гамәлләрендә ихласлык булмау сәбәпле рия, гыҗиплек белән алар кыямәт көнендә ярык, тагарак, разбитый корыто дип атала. Алар шуның янында калачаклар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, 3 нәрсә кешене хәлак итә дигән. Хәлак итә кешене. Беренчесе саранлык. Һәм шушы саранлыкка буйсыну дигән. Кешенең саранлыгы кулын чыгартмый, изгелекне кылдыртмый, бирмәди, үзеңә калсын, үзеңә җитми ди. Шуның саранлык сәбәпле кеше күп изгелектән мәхрум. Икенчесе шахват ди, страсть. Һәм шуңа иярү ди. Исследование страстям. Күпме егетләр, кызлар бигрәк тә шушы шахватка ияреп хәлак булалар. Азгынлыкка, зинага төшәләр. Күпме кешеләр шушы дөнья шахваты, мал, мөлкәт, дәрәҗә дип, шушы шахватларына ияреп күпме харамга, күпме гынахка чумалар, күпме фарызларга җиңеллек күрсәтәләр. Һәм өченчесе әл-уҗбу би нәфсихи ди. Үзенең нәфесенә гаҗәпләнүче ди. Үзенә үзе сокланучы ди, самовосхищение. Человек, который восхищается самим собой. Менә шушы 3 гынах кешене хәлак итә ди. Саранлык, шахватка иярү һәм гыҗиплек. Бу Табарани риваятында килә. Әйе җәмәгать, Аллаһ һәркемне сыный. Аллаһ Тәгалә кешенең алып кына түгел, нәрсәнедер, безне нәрсәдәндер мәхрүм итеп кенә түгел, Аллаһ Тәгалә безгә күбрәк әйбер биреп безне сыный. Ул безгә бирә, һәм бу нәрсә эшләр микән ди. Һәм еш кына игътибар итегез. Без авырлыкка түзәбез күбрәк. Ә менә Аллаһ биргән нигъмәтләрне тиешенчә кабул итә алмыйбыз. Һәм Аллаһ Тәгаләгә шөкр итә алмыйбыз, һәм шушы сынауны үтә алмыйбыз. 2 мисал. Беренчесе шушы сынауны үтә алмаучының мисалы. Карун. Муса алейхиссаламның хәтта бер туганнарының берсе иде Карун. Аның исеме Карун булды. Аллаһ Тәгалә шушы кешегә шул кадәр байлык бирде. Хәтта Аллаһ Коръәндә нәрсә ди? Аның алтыннары, байлыклары бикләнгән хәзинә складларының ишекләрендәге йозакларының ачкычларын аркасына салып йөрү өчен таза җегетләр кирәк иде. Шул ачкычларны күтәреп йөрер өчен, какой монда алтыннарны күтәрә алмыйлар инде. Шуларны күтәреп йөрү өчен таза сәламәт егетләр кирәк иде. Һәм Карун шул алтыннарын, башкаларын тизеп, асып, кая булдырып була? Ул шулай урамнан бара иде. Борынын шиеп, күкрәген киереп, башкаларны кимсетеп, һәм аңа насихат бирделәр. Эй Карун, тәкәбберләнмә. Эй Карун, борыныңны шимә. Бу ниғмәтләрне бирүче Аллаһка шөкер ит дип әйтәләр. Ләкин ул нәрсә диде? Менә миңа шушы бөтен байлыгым диде. Бирелде минем гыйлемем сәбәпле. Я такой умный. Я такой гыйлемле. Ягъни Аллаһ биргән гыйлемем ул минем үземнән диде. Аллаһка шөкер итмәде, күфрлек кылды, ә үзенә кайтарды. Һәм аның үзендә, йортында, байлыгында җир йотты Аллаһның әмре белән. Шуңа күрә ул Аллаһка күфрлек кылды, гыҗиплек аны хәлак итте. Икенче мисал. Аның байлыгы Карунныкы кебек кенә булмады. Аллаһ Тәгалә аңа шундый байлык бирде. Ул байлык, анда булган байлык атабыз Әдәмнән башлап бу дөньяда киләчәк соңгы кешегә кадәр берсендә дә андый байлык булмады. Әгәр дә ул бүген исән булса,
Forbes'ның бірінші графасында тұрған олигархлар, алар бүгін аның приемныйында отырылар, ешират күтіп. Бірер іш берелі бізге деп. Аның байлығы бүтән бір кім белән дә чагыша алмый дип тарихчылар әйтә. Аның дәүләте, патшалыгы бүтән бір дәүләт белән дә чагыша алмый. Тарихта андый дәүләт булмаячак. Кытайда, Россиядә, Америкада андый дәүләт була алмый. Аныкы кебек. Аның гаскәре, армиясе тарихта булмады һәм булмаячак. Сөләйман, цар Соломон. Сөләйман галейхиссәламга Аллаһы Тәгалә бүтүнесен иеп бирде. Ләкин Сөләйман бер кашанда борынын шимәде. Сөләйман бер кашанда тәкәбберләнмәде. Сөләйман бер кашанда кулын алып күкрәгенә сукмады. Мин бу дип. Шуңа күрә Куръани Кәримдә без күрәбез аят. Сөләйман галейхиссәлам Аллаһ аңа нинди генә ниғмәт бирсә дә, ул шундук Аллаһка тезләнә иде. Шундук Аллаһка башын ия, Аллаһка шөкер итә иде. Сәҗдә кыла һәм Кырмыска сүрәсе. Кырмыска сүрәсен укыгыз. Анда Сөләйман турында бик күп мәгълүмат килә. Нәмл 40-нчы аят. Нәрсә диде? Эй Раббым диде. Кашан ул күрде, менә бу Билкисның алтын, шип-шиста алтыннан булган гарышы әллә никадәр ничә мең километрдан күз ачып йомганчы каршында басып торуын. Ул бит аның бүген андый армиялы кеше юк, бүген андый техникалы кеше юк, патшалар юк, президентлар юк бүген андый. Секунд ішінде аның гарышы басып тора каршында шип-шиста алтыннан, нинди дворец, система безопасности, таможнялар аша, границалар аша бөтенесен алып чыгып китереп куйдылар. Шуннан соң нәрсә диде? Раббым миңа бирде бу фазилетне, превосходствоны над другими. Миңа бирде бу дәрәҗәне мине сынау өчен ди. Лияблуани. Мине сынау өчен, дабы испытать меня ди. Мин аңа шөкерле булырмынмы? Әллә күфрлек кылырмынмы ди. Шөкер итәрмме? Әллә күфрлек кылырмынмы? Һәм кем шөкер итсә, файдасы үзе өчен, ә кем күфрлек кылса, Раббым бер кемгә дә мохтаҗ түгел, юмарттыр диде. Аллаһ бер кемгә мохтаҗ түгел. Шуңа күрә шөкер итәсең икән үзең өчен. Әгәр дә күфрлек кылсаң, Аллаһның сиңа шөкере кирәк, шөкерен кирәкми. Шуңа күрә Карун сынауны үтә алмады. Фиргавун сынауны үтә алмады. Намруд сынауны үтә алмады. Ә Сөләйман галейхиссәлам нинди зур байлыкларда булып, дәрәҗәдә булып та ул үтте. Шушы гыҗиплек афатыннан ничек котылырга соң? Менә ичкене киңәш. Алар күп, ләкин ичкене киңәш, шулар арасыннан ичне сайладым. Беренчедән, Аллаһы Тәгалә тәкәббер кешеләрне яратмый. Бер кашан да онытмагыз. Аллаһының җиреннән йөргәндә түбәнчел булыгыз. Аллаһының үзе белән дә, аның мәхлуклары белән дә эш иткәндә түбәнчел булыгыз. Тәкәбберләнмәгез. Вәлә тамши фил арди мараха. Җир өстендә тәкәбберләнеп йөрмә диде. Иннәка лан тахриқал ард ва лан таблугал җибала тула. Син ди җирне дә тишмәссең ди. Һәм ничек кенә күтәрелсәң дә болытларга җитмәссең диде. Җитә алмассың болытларга. Болытлар синнән зуррак булыр диде. Шуңа күрә Аллаһ тәкәбберләнүчеләрне яратмый. Исра 37. Шулай ук җәмәгать үз-үзеңә соклану ул нодан кешенең хәле. Ә ноданлыкның шифасы нәрсә? Белем алу. Гыйлем алырга кирәк. Иң беренчесе, кешенең табигате загыйф. Һәм аның нәфесе һәр вакыт аны җәннәткә түгел. Аны Аллаһның ризалыгына түгел, гыйззәт дәрәҗәгә түгел, хурлыкка алып бара. Нәфесен тыңлаган җәннәткә бармый, ул җәһәннәмгә бара. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә безне сакламаса, Аллаһының тауфигы булмаса, адәм баласы мизгил эчендә шайтанга ярә. Ниса сүрәсе 83. وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَاتَّبَعْتُمُ الشَّيْطَانَ إِلَّا قَلِيلًا. Әгәр дә Аллаһы Тәгаләнең сезгә булган рәхмәте, фазиләте, сезгә булган юмартлыгы булмаса, сезнең бик күбегез шундук шайтанга ярып бетәр иде.
Шуңа күрә Аллаһ безне алып бара. Ул безне җитәкләп, рәхмәте белән алып барудан туктамаса, тауфик дигән әйбер кашан сине Аллаһ йөртә. Хәерле эш эшләтә, хәерле нәрсә уйлата, хәерле сүз сөйләтә. Бу тауфик. Әгәр дә Аллаһ сине алып барудан скоростьтан чыгарсаң, нейтральга, шунда артка китәсең. 1 секундта инерция белән бара алмыйсың, разгон алып. Ул машина бара, скоростьтан двигательне туктаткач, Аллаһ менә шу двигатель кебек сине алып бара. Тауфик бу, хидаят. Аллаһ сине җибәрсә, шундук шайтанга ярасың. Шундук шайтан менә бу ала да китә син. Ә син үзеңне үзең тота алмыйсың. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу дуга кылганда нәрсә диде? 1 секундка да, 1 мизгелгә дә безне нәфисебез кулына калдырма диде. Не оставляй нас на наши нафси диде. 1 генә секундка да диде. Турфату айн, күз ачып йомганчы. Бу беренчесе, икенчесе, адәм баласы ниндидер бер изгелек, зурмы, кичкенәме кыла икән, ул аны кыла фақат Аллаһның рәхмәте һәм тауфигы белән. Аллаһның безгә тауфигы булмаса, бирегез дә намаз укымас идегез. Аллаһның тауфигы булмаса, байлар, бирегез дә 1 тиен закат та бирмәс идегез. Аллаһ Тәгалә кисәгезне, кырсагызны акча белән тутырса да 1 тиен чыгартмас иде, әгәр тауфик булмаса. Шуңа күрә бирегез дә шөкр итегез. Бирегез дә Аллаһка рәхмәт әйтегез. Сездән 100 тапкыр бай кешеләр бар, бер нәрсә бирә алмыйлар. Әгәр сезне китергән икән, сезне бирдерә икән, Аллаһка шөкр итегез. Валаула фадлуллаһи алейкум ва рахматуху. Валаула фадлуллаһи алейкум ва рахматуху, ма зака минкум мин ахадин абадан, валакин Аллаһ юзакки ман яша. Аллаһ Тәгалә әйтте, Нур сүрәсе 21-нче аят. Әгәр дә сезгә Аллаһның фазилаты һәм рәхмәте булмаса, бирегез дә кытыла алмас идегез ди. Бирегез дә кытыла алмый. Аллаһ кемне тели шуны кытылдыра ди. Шуңа күрә күфрлектән, җахилияттән, имансызлыктан биребез дә кытыла алмас идек. Татар булганыбыз өчен генә дә, башкорт булганыбыз өчен генә дә, таҗик, үзбәк булганыбыз өчен генә дә, әтиебез хәзрәт булган, мин хәзрәт малай ди. Исер биткән үзе. Минем бабам мулла булган ди. Хәтәллә кем булсын. Пәйгамбәрләрнең балалары җәһәннәмгә кирип киттеләр. Күфрлектә үлгән. Нух үзенең баласын алып кира алмады көймәгә. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте, фазилаты булмаса, бер изгелектә булмас. Шуңа күрә җәмәгать хутбамны Аллаһның бер аяты белән тәмамлыйм. Ниса сүрәсе 49. Алам тара илал лазина юзаккуна анфусахум балиллаһи юзакки ман яша ва ла юзламуна фатила. Әллә син ди, үзләрен зурлап мактаучыларны күргәнең юкмы ди? Күргәнең бармы ди? Үзләрен зурлап, үзләре мактаучыларны ди. Аллаһ ди, ул теләгән бәндәсен үзе зурлый, үзе мактый ди. Шуңа күрә үзеңне мактама. Үзеңне зурлама. Аллаһ сине зурласын. Аллаһ сине күтәрсен. Аллаһ сине биекләсен. Вала юзламуна фатила, һәм алар ди, бер хөрмәт шундагы менә шушы пленка кадәрдә аларга зулымлык кылынмас ди. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафагна бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурur rahim.